Идел һәм Шулман елгаларында навигация сезоны ачылуын бакчачылар да, туристлар да көтеп алды. Ике палубалы теплоход пассажирлар йөртү һәм экскурсиялар өчен файдаланыла. Судноның торышын даими тикшереп торалар. Ремонт бригадасы формалашкан. Хәрәкәт вакытында двигательләр өчен контрольдә тоталар, ягулык һәм суны тикшерәләр. Узган ел елга спорты 300 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәткән. Быел пассажирлар санын арттырырга әзерләнәләр. Суднолар график буенча көн сайын югарысланга, бакча һәм Ташевка бистәләренә кадәр бара. Билет бәяләре узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәгән. Кассада билетны бары акчага гына саталар. Планда билетларны онлайн сатуны башлап җибәрү, карта белән дә түләүгә күчү. Теплоходларны ремонтладык, мотор теплоходлар җири башлый. Бик күп сырай кеше экскурсионный прогулкаларны, шуларны хәтерлебез ясарга быел. Ремонтларны бардылар теплоходларны, Аллага шөкер, бөтен тикшерән кешеләр, тикшерән организациялар тикшерделәр, карадылар, документлар бар.